Адель Шайдуллин шәһәрнең 4-нче саны мәктәбе укучысы, белем бирү учреждениесенең гына түгел, Мамадыш районының горурланып сөйләрлек егете ул. 8-нче сыйныфта физкультура белән кызыксына башлый. Башта республика дәрәҗәсендә олимпиадаларда призлы урыннар яулый, аннан Рәсәй күләмендә көчен сыный. В прошлом году я ездил на всероссийский этап. Там было уже 4 практики и один теоретический тур. А куда ездили? Мы ездили в Ульяновск. Казан шәһәрендә узган 2 гамәли һәм теоретик турны югары балларга тапшырган Адель бүген Рәсәй этабына әзерләнә. Физикультура дәресләрендә гамәли өлешне шомартса, кичләрен калып теорияны өйрәнә икән. Аның фикеренчә, иң авыр бүлеге дә нәкъ шул. Адель әле беренчелекне алырга максат кына куйган булса, шәһәрнең 1-нче саны мәктәбендә белем алучы 9-нчы сыйныф укучысы Айсылу Гарифуллина Путь Олимпу олимпиадасында җиңү белән әйләнеп кайтты. Кыз химия фәнен 1 ел элек тирәнтен өйрәнә башлый. Яраткан предметы белән бәйле булган Бөтенрәсәй алан профиле лагерында укыту күнекмә сборында катнаша һәм нәтиҗәсе исә күзгә күренеп тора. Эта олимпиада была только из теоретического тура. Но сложность в том, что не всегда все можно по шаблону сделать, всегда есть какие-то исключения. Әйтеп узганыбызча, Мамадыш районында бүгенге көндә 80 республика һәм төбәк олимпиадаларында җиңүче һәм призер исәпләнә. Лидерлар рәтендә академик Камил Вәлиев исемендәге 2-нче санлы лицей, бирдә 28 укучы интеллектуаль бәйге җиңүчесе. По количеству победителей и призеров лидирует лицей номер 2 имени Камиля Ахметовича Валиева города Мамадыш. Там на сегодняшний день имеется 28 призеров и победителей. На биологии привлекла меня, потому что у меня была замечательная учительница, также Роза Махмутовна. И в самом начале, в 5 классе, мне понравился этот предмет. Но задания сложные, но очень интересные. Сложность заключается в том, что нужно много готовиться. При этом бывают задания, где нужно подумать. Это срок, получается, детей, получается, от самого маленького возраста до вплоть до подросткового, которые правильно развивают позвоночник и осанку. Стул сделали в течение недели достаточно быстро, сделал его со своим преподавателем Гараев. Уңышка ирешүнең төп сере сәләтле балалар муниципаль проекты. Уку сезоны дәвамында шәһәр мәктәпләре базаларында һәр шимбә югары квалификацияле укытучылар дәрестән тыш укучылар белән очрашып әзерлек эшләре алып баралар.